Анастасия Ехудина Шикерчлер микрорайонында яши. 3 яшыннан әлеге бистәдә табиблык амбулаториясына йөргән. Инде хәзер бирегә кызы белән килә. Билгеле инде заманча ремонт ясалса, бина эшләүчеләр шулай ук авыручылар өчен дә уңайлы булыр иде. Быел Анастасия һәм әлеге микрорайонда яшәүче 5 меңләп кешенең теләкләре тормышка ашачак. Алмаз Әхмәтшин район үзәк хастаханәсе җитәкчелеге һәм подрядчылар катнашында урында ук узган киңәшмәдә бинаны ничек итеп күп функциональ һәм тышкы яктан зәвыклы итеп төзекләндерү турында сүз алып барды. Мы должны красиво, с бордюром, с поребриком все это обустроить. Бина төгәл 55 ел элек төзелгән, мәйданы 374 квадрат метр. 10 ел элек косметик ремонт ясаганнар. Объект масштаблы ремонт таләп итә. Необходим ремонт фасада. Бинаның фасадын яңартасы иде. Идәннәр, эчке якны төзекләндерү буенча да башкарасы эшләр шактый. Внутренние отделки. Объектта капиталь ремонт барлык тәкъдимнәрне исәпкә алып башкарылачак дип ышандырдылар подрядчылар. Безнең монда кергән отделка внутренний, полностью инженеры, сооружение, полностью замена освещения. Яхшы иттереп ясарга инде, мотор иттереп. Әлмәт табиблык амбулаториясе 10 ел элек иске урыннан җирле мәктәп бинасына күчкән. 5 кешедән торган медперсонал тирә-яктагы 1 дистәләп авылга, җәмгысе 1400 кешегә хезмәт күрсәтә. Ремонт эшне матур бинада уңай шартларда алып барырга мөмкинлек бирер иде, дип саный Айдар Сагдиев та. Полностью потолки навесные. Түшәмнәрне асылмалы итәсе бар, керү өлешендә алыштырасы. Барлык бүлмәләрдә косметик ремонт таләп итә. Бер үк вакытта сантехника җиһазларын да алыштырасы. Замены сантехнического оборудования в том числе. Булардан кала быел Чулпан учасы хастаханәсе һәм 6 фельдшер-акушерлык пункты капиталь ремонтланачак. Резида Гиняева, Тимур Новиков, Илшат Мәхмүтов, Айгөл Сергеева. Нурлат хәбәрләре.